Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга койбыр темалар турында. Тиз һәм уңайлы сугыш ветераннары госпитале янында Шол онкология үзәгенең күчмә маммограф урнаштырылган. Шолда Боз сарае ябылды, моның сәбәбе нидә? Шолда балаларны вакцинацияләүгә әзерлек барам. Шәһәрдә Спутник М вакцинасын көткән арада шәһәрдәшләребез социаль шелтәрләрдә, мәктәпләрдә ата-аналардан COVID-19-дан прививка ясатуга гаризалык сорый башлаулары турында мәгълүмат белән уртаклашты. Шолларны вакцинация ирекле дип тынычландырдылар. 12 яшьтән алып 17 яшькә кадәр балаларга ата-аналар ризалыгы белән һәм педиатр карап чыкканнан соң гына прививка ясаячаклар. Спутник М вакцинасы өлкәннәрнеке кебек үк 2 компонентлы дип аңлатты сәламәтлек саклау идарәсендә. Только на фоне полного здоровья будет проводиться вакцинация против новой коронавирусной инфекции. Противопоказаниями являются это острые, то есть временные противопоказания, это ОРЗ, острые вирусные инфекции, либо обострение хронических заболеваний. Через 2-4 недели после выздоровления к вакцинации можно таких детей уже допускать. Аллергия реакциясы барлыкка килү мөмкинлеге булган балаларга килгәндә исә аларны җентекләп тикшерәчәкләр дип билгеләп үтә Айгөл Бөрханова. Шул ук вакытта өлкәннәрне вакцинацияләүдә дәвам итә. Хәзерге вакытта COVID-19-дан прививканың беренче компоненты 268 меңгә якын кешегә ясалган, 18 меңе ревакцинация узган. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 114 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда узган тәүлектә коронавирусның тагын 18 яңа очрагы теркәлде. Шул айтып 21 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 44859 очрагы билгеле. Аларның 38111 терелгән, 102се узган тәүлектә. Шолларга маммологта даими рәвештә тикшерүне узарга киңәш итәләр. Өстәвенә хәзер сугыш ветераннары госпитале янында Шол онкология үзәгенең күчмә маммографы урнаштырылган. Сөт безләрен вакытында тикшерү шишне иртә стадияда ачыкларга һәм күп очракта пациентны тулысынча дәваларга мөмкинлек бирә. Төшке аш вакытында күчмә маммограф янында чиратлары юк, пациентларның төп агымы иртәнге сәгатьләрдә була дип аңлата табиблар. Бирдә тикшерүне сугыш ветераннары өчен госпиталь шифаханәсенә беркетелгән хатын-кызлар уза. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, тикшерү процедурасы барлык эпидемиологик нормаларны үтәп уза. Ирина Минова пенсионер, аңа 65 яшь, һәр ел ярым сайын чаллылы маммография уза. Менә хәзердә поликлиникага барганда күчмә пунктка кереп тикшеренергә булган. В общем-то, я пришла сегодня, мне талон на прием в поликлинику. Даже еще не зашла. Вижу машина, подошла, прочитала. Вот так я сюда попала. Вдруг будут отклонения, вот поэтому возрастные или какие-то, только так. Күчмә маммограф эше гомуми диспансерлаштыру кысаларында оештырылган. Бушлай кабул итүгә эләгү өчен үзең белән паспорт, полис һәм СНИЛС алырга кирәк. Диспансеризация рамкаларында безнең поликлиника янында маммограф ел сайын тора. Бу кварталга бер тапкыр килә, 2-3 атна эшли. Ул вакыт эчендә бездә хатын-кызлар 39 яшьтән алып маммография үтә алалар. Ә инде маммография кермәгән еллар булса, скрининг буенча аны да үтәргә була. Тикшерү нәтиҗәсен пациент 2 көн дәвамында белә ала. Сөт безендә нинди дә булса үзгәрешләр булган очракта онкология диспансерында кабул итү билгеләнәчәк. Күчмә пунктның 2 көн эшләү дәверендә генә дә 100гә якын хатын-кыз маммография узды. Аларның 20сендә патологиялар ачыкланды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолда Боз сарае ябылды, исегезгә төшерәбез. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев дүшәмбе көне үк спорт учреждениесен ремонтлау темасын кузгатты. Боз сараенда янгын куркынычсызлыгы проблемаларын хәл итәргә кирәк. Хәзер бина ябык. Эчкә керү мөмкин түгел. Балалар хәзер кайда шөгыльләнәчәк, хәбәрчебез ачыклады. Боз сараенда булачак үзгәрешләр турында атна барышында билгеле булды. Шәһәр мэры спорт комплекста төзекләндерү үткәрергә кушты. Бу максатларга шәһәр бюджетыннан 72 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Элегрәк бинада янгын сүндерү һәм төтен үткәргеч системалар белән бәйле проблемалар турында хәбәр ителгән иде. Я считаю, что безопасность и зрителей, и спортсменов прежде всего. На этом мы никогда не экономили, экономить не будем. Здоровье и жизнь людей для нас в приоритете. Смета на 72 миллиона рублей. Готовьте. Нужна современная система пожаротушения.
дымоудаление, все, что было сделано, еще раз говорю, это уже вчерашний день. Бұс сарайында профессиональ спортчылар гына түгел, еш хоккейчылар һәм фигуристлар да шөгыльләнә. Бирдә тәрбияләнүчеләрнең ата-аналар сүзләренә караганда, аларга спорт комплексы килүчеләрне кабул итмәячәге хакында алдан ук хәбәр иткәннәр. Плановый ремонт отопительных систем нас предупредили за несколько дней. Оповестили, что будут меняться отопительные системы. А куда сейчас направили ребят заниматься? В остальные два ледовых, на Зябе и КамАЗ. Шоллы хоккей клубында хәбәр итүләренчә команданың тренировкалар үткәрү урыны турында карар әлегә кабул ителмәгән. Ярышларга килгәндә исә аларга әле вакыт бар, әмма запас вариантлар клуб тарафыннан карала. Әйтик, Түбән Кама Бұс сарае. Яшь спортчылар шәһәрнең башка мәктәпләрендә шөгыльләнәчәк. Тренировкалар КамАЗ Бұс сараенда һәм Зяб поселогындагы спорт комплекста узачак дип аңлаттылар Шоллы башкарма комитетында. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Махсус техника көчәйтелгән режимда эшли. КамАЗлар тәүлек әйләнәсе шәһәр урамнарында җыелган карны махсус майданчыкларга чыгаралар. Бер техника карны бушаткан арада, икенчесе аны территория буенча тарата. Коммуналь хезмәтләрнең эше ничек оештырылган, тулырак киләсе сюжетта. Ирек КамАЗ шоферы булып эшли. Ул әлеге генә Тынычлык һәм Яшьлек проспектлар киселешеннән кайткан. Шәһәрнең ул өлешендә җыелган карны махсус техника җитештерү юлында урнашкан махсус майданчыкта бушата. Шәһәрдәшебез эш күп ди. Аның сүзләренчә, ул инде ничә рейс ясавы турында исәпне дә хәтерләми. Как думаете, скоро все закончится? Шәһәрдә кар саклау өчен барлыгы 4 махсус майданчык бар. Һәр машинаның үз маршруты бар. Ә рейсларның саны һава торышына бәйле. 10. Очень много. Пока еще немного. 5. А как вообще обстановка в городе со снегом? Тяжелая, как видите. Ужас. Поэтому и работаем. Без сюжетны төшергән вакытта гына да майданчыкка кар төялгән дистәләгән КамАЗ килде. Кыш карлы булды, шәһәрдә хәл катлаулы дип раслый автомобиль юллары предприятиесе директоры. Барлыгы бер тәүлек эчендә 800-гә якын рейс башкарылган, 10 000 кубометрга якын кар чыгарылган. Көзге-кышкы сезонга килгәндә исә бу вакыт эчендә коммуналь хезмәтләр махсус майданчыкларга 300 000 кубометрдан артык кар ташыган. Я понимаю недовольство жителей, она в основном связана с уборкой местных проездов. Действительно, есть с этим вопросы. Я вашим коллегам сказал, и я приношу извинения, что мы не можем моментально реагировать, но в эту очередь, в свою очередь, точнее, попросил бы жителей реагировать на планшеты, на объявления, когда просят сотрудники МУПАДа убирать свои личные автомобили. Просто более качественная уборка будет производиться. Кар саклау өчен майданчыклар әлегә күпләп кар кабул итә ала. Хәзер 2 майданчык актив кулланыла. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Хәзерге вакытта шәһәрдә кар эретү җайланмасы юк. Гарча аның кирәклеге турында фикер берничә ел гына әйтелми. Лилия Гатина, Арина Аразова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоланиләре Леди Мама 2022 фестивальна гаризалар бирә ала. Нисегезгә төшерәбез, конкурс 4нче ел рәттән үткәрелә. Гаризалар 2022 елның 10 февральна кадәр Леди Мама 2022 тамгасы белән электрон адреска кабул ителә. Конкурсның финалы 22 елның 4 мартында узачак. Жюри әгъзалары Леди Мама 2022 фестивальның төп җиңүчесен һәм номинациялар буенча урыннар билгеләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35. Санаторий Шифалы Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы. Свободное дыхание. Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма.